أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучылар. Безнең стройканың бүген тагын яңа этабы башланды. Мәчетнең котельныйын төзи башладык. Аның фундаментын дөрес әйткәндә. Менә бу, менә бу инде буларның торбаларының астындагы фундамент. Аларны ясагач, котельныйның үзенең үзенә фундамент ясыйбыз. Алла теләсә, менә бу бер 5-6 көндә фундаментлар ясап, яңа елга хәтле котельныйны төзеп куярга шундый планнар пока. Фундамент под котельный ясыйбыз. Для мәчет өчен. Септик ясап куйдык. Хәзер фундамент под мачты котельный ясыйбыз. Экскаватор шли под основной фундамент. Алла бирсә, бу атнада, бер атнада фундамент ясап куябыз под котельный, блочный котельныйга. Все. Мы сегодня приступили к новому этапу на строительстве нашей мечети. Начали готовить фундаменты под газовую модульную котельную. Вот сейчас вот это время будет у нас фундамент под трубы этой котельной. Я думаю, что до конца этой недели мы закончим. А на следующей неделе должны сделать уже фундаменты под саму котельную. Задачу такую ставим себе, чтобы до конца года котельную запустить в работу. Арматуру куйгач, менә бу сетканы куялар для того, чтобы каркас жесткий стоял. Шуның өчен куялар жестко. Тогда арматура уйнамый була. Пешки, пешки называется. Здесь площадку не делают. Ага, площадку сюда придет. А потом вы придете на площадку. Да. Ты эти, как чего, такие делаешь? Крючки? Да. Да, да. Ты уже сделал, вот они сюда пойдут. 100 штук. 100 штук, да. 100 штук сюда. Шапал куйгач, заливать иткәч, а уже потом основной фундамент ясайбыз, основной фундамент. Потом. Безнең стройкалар, стройкага күп кешеләр ярдәм итә, кем ничек булдыра, кем акча бирә, кем башка эш эшли. Менә бу экскаватор бүген Горшков Алексей Николаевич җибәрде, тоже безнең безвозмездно эшли. Самосвал безвозмездно эшләде. Так что менә ул менә монда ике кеше эшли, алты гаечник җибәрде Евростиль. Тоже безгә ярдәм итәчәк. Рәхмәт аларның барысына да.